Саумысыз мөхтәрәм милләттәшләр, сез НТР каналында сәләтеңне күрсәт тапшыруын карыйсыз. Бирдә сәләтле кешеләр үзара көч сынаша, сез аларны карап үз бәягезне бирәсез. Минем исемем Ильяс Шәйхмәтов һәм бүгенге кунагыбыз белән танышыйк. Ассаламу алейкум, Фәния ханым. Алейкум ассалам, Ильяс. Ничек кайфларыгыз? Аллаға шүкер. Безнең тапшыруда инде нинди генә кунаклар булмады, җырчылар да, гармон уйнаучылар да, башка әллә нинди сәләт күрсәтүчеләр дә булды. Шулай да менә шундый жанрда килгән кунак булмады әле дисәң, дөрес булыр миңа калса. Беренче итеп үзегез турында сөйләгез әле. Тумышым белән Тукай районы Биклән авылыннан 95 елда тормышка чыккач, бик матур табигатьле Кызыл Чапчак авылына кайтып урнаштык. Хәзер инде менә 26 ел шул авылда яшәп ятабыз. Эшләвем инде минем күрше Түбән Чаллы авылында 15 ел була менә узакламый китапханәче булып эшлим. Клубта да эшлибез инде бергә, клуб белән берлектә эшлибез. Менә шул китапханәдә эшләгәнлек беләндер дип уйлыйм инде миңа бу талант дип әйтим нәрсә дип сәләт дип әйтим инде килгәндер дип уйлыйм инде үземчә. Бәйтләр язу белән шөгыльләнә башладым бит инде. Шөгыльләнә дип инде ул, шөгыльләнү түгел инде ул. Илһам килгәндә үзеңнең ичке хис кичерешләреңне язып, кагазга язып төшерү дип уйлыйм мин аны. Яшь чагымда, мәктәптә укыган вакытларда, 7-6 классларда шигырьләр дә язгалыйдыр идем инде. Ул вакытта бит инде теге чынлап торып публикага чыгардай шигырьләр булмагандыр дип уйлыйм инде. Шунлык белән минем шигырь язганымны белмәделәр. Менә кияүгә чыккач инде балаларым тугач, балаларым мәктәптә укыганда минем эшемне дәвам итеп әйтим микән инде, алар шигырь яздылар, күп кенә конкурсларда катнаштылар, кызым бар, минем улым бар. Алар инде хәзер зурлар, оныгым да үсеп килә инде, Аллага шөкер, 3 яшь була менә. Алар күп конкурсларда катнаштылар, шул шигырь язулары белән Әлмәттә уздырылган Сандугач сайрар җирем конкурсында Саҗидә Сөләйманова премияларын алып кайттылар алар. Шигырьләр язып, Разил Валиев үткәрә торган конкурста катнашып, 2-3 урыннарны алдылар тоже. Сез үзегезнең балаларыгызны әйтәсез? Минем балаларым, үзем мин шигырьләр белән бик нык шул мәктәп вакытында гына шөгыльләнеп язып алдым да инде. Нар тукталдым. Менә бу бәйт язу инде миңа әти-әнием үлгәннән соң, вафат булганнан соң дип әйтсәм инде килде. Әтиемә 2 ел булганда әниемне узаттым. Менә шул әниемне узатканнан соң октябрь аеның 26 числосы иде ул. Ноябрь аенда инде күңелгә килгән хисләрне кагазга төшердем. Ул бәйтләрем кызганычка каршы теге кагазга язылмаган булгандыр инде. Социаль челтәрдә контактта куелган иде, контактта югалдылар. Теге югалдылар инде контактта булганлык белән. Булай күңелдә әз-әз генә калган сүзләре генә бар. Аннан соң инде дусларга, туганнарга шулай менә язгаладым инде. Ничек дип әйтим, ул бәйт язу заказ буенча язу шикелле түгел бит инде ул. Күңелдән чыгадыр. Күңелдән чыга инде ул. Ул күбрәк менә миңа, мин төнлә йокларга яткач уйлап ятам. Ничек булды икән бу кеше белән, ничек менә авырып, ничек бөтен нәрсәсен уйлап ятасың да. Кай вакытта төнлә торып язып куям инде мин моны. Кайсы кеше әйтә инде, менә минем туганым шулай үлгән иде. Син аңар бәйт яза алмассың микән? Андый нәрсә юк ул. Ул кешене чыннан да белергә кирәк димәк. Ул кешене ерактан гына булса да, нинди дә булса, өлешен белергә кирәк дип уйлыйм мин үземчә. Таныш булырга кирәк ул кеше белән, әз генә булса да. Но заказга язу дигән нәрсә, мин бөтенләй аңламыйм ул заказга язу дигән сүзне. Чыннан да бәйт жанры ул бик авыр жанр, үзенчәлекле, читрекле. Ни өчен гади шигырьләр язмыйсыз? Аларда күңелдән чыгалар бит. Гади шигырьләр бар инде алар, алар беренсерен. Бик күп түгел. Ничәптер менә бәйт минем күңелгә якынрак дип әйтим соң инде. Аларны язуы ничектер минем өчен кеше сөендерү дип әйтим инде мин аны. Менә кеше бит инде туганын узаткач бик күп кайгыга бата. Мин шушы юлларны язып, кайсы берсенә менә җибәрәм, телефоннан җибәрәм, язып җибәрәм кагазга. Алар инде елый-елый рәхмәт укыйлар миңа. Син безнең хисләрне әйтеп бирдең бит дигән сүзләр әйтәләр инде алар миңа. Әйдәгез, мин дә аңлар өчен, тамашачыларыбыз да шут кенә аңлар өчен бер бәйтегезне укып китсәгез иде. Бу бәйтем инде минем күпләргә таныш булган Гөлназ Даутовага язылган бәйт, ул инде күп җырлар авторы. Безнең күрше Югары Чаллы авылында яшәп,
Көп еллар яман шир белән көрәшеп, якты дөньядан киткән ханым өчен язылды инде бу. Бисмиллахи, ла илахи җитәр корбан гаете. Мин әйтәмен, сез тыңлагыз, Гөлназ дустым бәйте. Яман шир белән көрәштем бик күп еллар буена. Инде бүген кирип яттым җир анамның куйнына. Яман шир алып китте шул мине якты дөньядан. Дусларым, сезгә дәшәмен, калдырмагыз дугадан. Әнкәй, әткәй, туганнарым, кызым калдылар елап. Табигать та яшен түкте, яңгыр озатты елап. Туганнарым, әнкәй, әткәй, кызымны сез какмагыз. Мин юк диеп рәнҗетмәгез, яманнардан саклагыз. Кызым, бәбкәм, күп елама, су эчендә ятармын. Каберемә гөлләр утырт, чәчкә булып атармын. Көн чыгыштан кояш чыкса, таңнар ата диярсез. Капкагызга кошлар кунса, Гөлназ кайткан диярсез. Барчагызга әйтер сүзем, кумагыз дөнья малын. Сәламәтлек сатылмый шул, булса да кисә калын. Әткәй, әнкәй, туганнарым, күршеләрем, дусларым, барчагызга рәхмәт әйтәм, инде бәхил булыгыз. Гөлназ узаткан көнне чынлап та яңгыр яуды, аңа тикле бик аяз матур көннәр иде. Чынлап торып, шундый талантны яңгыр күз яшьләре белән узатты инде. Урыны җмакта булсын. Урыны җмакта булсын, яхшы кеше иде, конечно, безгә бик нык булышадыр төрле яклап. Ярар, без аны искә алабыз инде. Дуга булып барып ирешсен инде аның өчен. Әтиәниләренә сабырлык бирсен Ходай. Рухы шат булсын. Рухы шат булсын, әйе. Менә сезнең шушы жанрыгызны, сезнең нәкъ бәйтләр язуыгызны берәр тәнкыйтьләүче кеше булдымы? Ни өчен бәйтләр, яз, дөнья турында, чәчәкләр турында шундый диюче кеше булмадымы? Юк, андый сүзне әйтүче юк әле хәзергә. Миңа наоборот менә киресенчә дип әйтим инде, үзебезнең клуб җитәкчебездәген синең бик әйбәт чыга бит бу, чынлап та, син нишләп башта язмадың моны дип йөри инде ул. Әйдә шигырь язып карыйк әле дип әйтәм, Венера, шигырь язып булмый бит ул, язып карыйк әле дип әйтеп кенә. Ул бит әйтәм, күңелдә булырга тиеш, илһам килергә тиеш аның өчен. Ярар, берәр илһам килгәнендә шигырьдә яза башларсың әле дигән сүзләрне әйтүчеләр бар инде. Булай тәнкыйтьләүчеләр юк. Андый сүзне ишеткәнем юк әле. Начар, менә нишләп ала яза икән дигән сүзләрне әйтүче юк әле. Ничек илһамланасыз? Менә ничек килә ул сезгә? Ничек дип әйтим инде, менә төрлечә була инде ул. Кай вакытта табигатькә чыгып утырам да инде, уйланып утырам менә. Менә нәкъ шушы темага, нәкъ шушы шәхес турында шулай булып чыга бу. Ул әгәр дә инде сразу аларның вафатыннан соң булган булса, именно шулар турында уйлыйсың. Менә бүтән чакта инде чыгып утырасың, уйланып утырасың дагы, күз алдына килә башлый үткән гомерләр, танышлар, дуслар һәм шулар арасында шушы дөньялыктан киткән кешеләр күз алдына киләләр дә. Кай вакытта инде шулар турында сүзләр китә, кирип китәм, ак кагазга төшерәм, нар тагын уйланып утырам. Ул сразу гына менә 1 минут эчендә языла торган әйбер түгел. Шулайдыр, шулай. Кай вакытта 2-3 көн үтә, кай вакытта инде менә Түбәнче авылында авыр ширдән соң үлеп китте безнең январь айында танышыбыз. Аны озатып кайттык һәм инде мин 15 минут эчендә аңа бәйт яздым. Андый вакытларда була. Ул күңелгә бик якын кеше иде, минем туганым, минем хәлемне белмәгән вакытта да ул Айнур абый кирип, үскәнче хәлләрең алга табамы дип менә авыр вакытымда миңа хәлемне белгән кеше иде ул. Юк, туганымнан да якын дип әйтсәм дә ярый. Беренче укучыгыз кимсең сезнең? Менә укып кара әле диюче кешеме? Укып кара әле диюче кеше кызыма әйтәм инде мин күбрәк. Кызым ничек булган? Бу әйтерлек, шул кешегә җибәрерлекме, шул кешегә бирерлекме бу әйттем. Кай вакытта инде төзәтмәләр кертә, бу төше менә бу төше шабытмый кебек, берәр ничек үзгәртеп булмыймы аны дип. Һәм инде клуб җитәкчебез Венера бик зур критик безнең. Синең бу төше дөрес түгел бит, әйдә менә булай әйтә әле син аны дип әйтергә мөмкин. Ну, аның сүзенчә кай вакытта була, кай вакытта юк, менә шулай калсын әле дим дә, шул киш калдырам мин аны. Кызыгызга алайса һәм Венера ханымга кайнар сәлам җибәрәм. Әйе, Венерага, туганнарыма, балаларыма барсына кайнар сәлам. Мине шулай поддержать итеп торганнар өчен рәхмәт. Бүгенге көндә менә кадр артында калды зур папкагыз, ничә язылган бәйтегез бар? Алар инде барлыгы 17ләп булырга тиеш, но менә әйтеп торам, контактта битемне югалтканлык белән бер 5-се юк. Берәр ничек кайтарып булмыймы? Менә юк. Беренче тә булмый, балалардан да сорап карадым, сезнең контактта калмаганмы ул дип. 1-2сен генә восстановить итеп булды, менә шул 5-се чынлап торып юк.
Ярар, кайтарырсыз әле. Шулай дип үмет итәм. Шулай дип үмет итәгә. Әйдәгез әле тагын бер бәйтегезне укыгыз әле. Монсы инде моның бу бәйтем минем күптән түгел генә юл транспорт һәлакәтендә вафат булган коллегабыз дип әйтим инде, мин аны Галия ханымның 23 яшьлек улы вафат булды. Шуңа багышлап язылган бәйт. Бисмиллахи ла илахи, бәйт шулай башлана. Бу бәйтем яшьлек киткән исламга багышлана. Әнкәй мине тугач тынла ак биләүгә биләгән, төннәр буе дуга укып, озын гомер теләгән. Кемнәр генә күпсенгәндер минем гомеркәемне, 23 яшемдә үк күрдем караңгы гүрне. Хәләл көчем белән эшләп алган идем машина. Кем уйлаган җитәр диеп шул машина башыма. Әткәй, әнкәй, күз яшьләре түкмәгез иртән кичен. Кай чагында әнкәй бәгырем тыңламаганмын, кичер. Эй дусларым, сезгә сүзем, кулмагыз машинада. Җавап бирәсе була бит, ни булса да Худайга. Шапшак кайынлы юлында чыкты минем җаннарым. Узган чакта сәлам биреп, узыгыз дускайларым. Җомга көнне кирип яттым мин караңгы гүрләргә. Әнкәй көндә су сипәме бүлмәдәге гөлләргә. Тәрәз кыегына кошлар кунса, ипи ваклап сип әнкәй. Ак күбәләк булып җаным кайтыр, тәрәз ачып кирт әткәй. Абый сиңа соңгы сүзем, тыңла әткәй әнкәйне. Зурлар начарлыкка әйтми, ишет алар әйткәнне. Йөзләреңдә ислам нуры, балкый дидең әпкәем, сагынганда дуга укы, бәхил бул әбекәем. Эшләнәсе эшләр калды. Калды бик күп планнар. Инде начар искә алмагыз, сау булыгыз, туганнар. Шуннан да җәмәгать юлларда сак булыгыз. Инде бигрәк тә эфир белән кулланып әйтик әле. Урамда суытты, тәгәрмәчләрне алыштырырга вакыттыр. Үзебезне һәм якыннарыбызны саклап яшик җәмәгать, барыгызга да юлларда иминлек телибез. Менә туганнарга бит инде бу килеп ирешә бит инде бу. Менә нинди кайта авазлар кайтканы бар туганнардан. Туганнардан йылы-йылы шалтыратулар инде. Рәхмәт, бик зур рәхмәт дипләр шалтыраталар инде миңа бөтен үсүдәген. Ул ничек тәэсир итә микән аларга? Тынычландыра алар ничектер? Менә бу соңгы бәйтемне язгач Галия инде миңа шалтыратты. Җаныкаем, бик зур рәхмәт сиңа. Шушы бәйтне укыгач күңелләрем тынычланып киткән шикелле булды бит. Рәхмәт, рәхмәт дия җылы-җылы шалтыратты инде. Бөтен апаларга җибәрдем ди, апалар да бик зур рәхмәт әйттеләр сиңа диде инде ул. Тынычланалардыр дип уйлыйм, чөнки инде ул ничектер бар. Менә мин үзем дә язгач тынычланып киткән сыман булам. Ул кеше уже минем турда яхшы фикердәдер дип уйлый башлыйм инде мин. Ничектер күңелне юатып җибәрәдер инде. Әйе, менә шулай кебек тоела инде минем үземә. Булай кешеләрдән начар сүзләр ишеткәнем юк. Алайса моны бит инде шушы интернетта гына, папкада гына калдырырга ярамыйдыр бит инде. Һәрбер язучы, каләм тибрәтүче ниндидер җыентык чыгара. Сезнең анда ниятегез юкмы? Юктыр дип уйлыйм әле мин. Хәзергә мин аңа әзер түгел. Үземне шулай дип уйлыйм. Чөнки минем балаларымдан шигырьләрен чыгарырга дип йөргән вакытларым булды. Балалар юк, әни кирәкми дигәчтен тукталып калдык. Бәйтләр инде ул торсын кагазда гына. Миннән соң бәлки кемдә булса ул бәйтләрне күтәреп укып, бәлки инде җыентыклар чыгарырлар. Шулай да сезне интернетта табып калган бәйтләрне укып булай язмасам, әйме? Бар, әйе, контакт челтәрендә бар. Фәни ханым, чыннан да бик үзенчәлекле жанр, чыннан да бик авыр жанр. Әйе, авыр, чынлап торып авыр инде, әйе. Сезгә уңышлар телибез, бик кирәкле эш миңа калса. Чыннан да шундый авыр хәлдә кешеләрне тынычландырасыз, юатасыз. Үзегезгә дә саулык, сәламәтлек телибез. Инде тамашачыларыбызга мөрәҗәгать итеп, сезгә дә Фәния ханымның иҗаты ошаса, тавышларыгызны бирсәгез була. Бу эфирны карап, мине таныганнарга барыгызга да бик зур сәламнәр җибәреп калам. Һәм инде юлларда сак булыгыз, авыр ширләр китсен, бу ширләрдән арыныйк. Барыгызга да исәнлек, саулык телим. Исән-сау күрешергә язсын. Сәләтеңне яшереп калмыйча, син дә тапшыруыбызга килеп катнаша аласың. Моның өчен Instagram шелтәрендәге NTR Tatar Live аккаунтына кирип, гариза калдырырга кирәк. Катнашучыларыбыз өчен дә тавышларны нәкъ шунда бирергә. Бүгенгә менә шулар, минем исемем Илья Шәйхмәтов иде. Барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп, киләсе очрашуларга кадәр сау булашам.